Күчле алкышлар белән кунакларны каршы алабыз. Башкорттар.ру КВН командасы. Татарстанга килгәндә бәгиләшек барыбыз. Татарстанга сыкканда алган сыгырданыбыз. Hey! Selam Tatarstan, sizin aldığınızda Başkurt ruhlu, Başkurtlar.ру. Dostlar, zalda Radicule Action var mı? Nimaga ol hinga Radicule Action? Nanayı öfeden kustana siberdi. Hütü asi başlagan. Bana oşunda koydum, kilip alxın. Әйе матурым? Юк, мин әле буш түгелмен. Ага, мин дәхине. Ага, хау бул. Рейл, һинең нима, кызыкайың бармы әллә? Әйе, Шунда андый-мындый гына кыздыр инде. нимә тиң? Андый-мындый гына кыздыр инде тием. Әйе, һинең апайың бит. Нима? Һинең апайың тим. Нима тинең? Егеттер, тынысланығыз. Бізді Татарстанда бізге еңірге керек, бізге тырышырға керек. Еңігіміз бізге қайтырға ярамай бит. Син Салат Юлаевтың тренері көк айтып қойдың ул. Һәйбәт, шаярту, һәйбәт. Хақуд әйтәһең, кайныш. Нима тинең? Тыныслан! Апайыңдан һорарһың. Достар, біз неме әйткебез килә? Безнең команда Акбарстаки команда һымак. Бездә лә ике татар малае бар. Шулай итеп башлайбыз! Dostlar, bizim liseyde butuluşka oyundan tap ışılay oynaydılar. Әйдә, Рут. О, хәзер Уралды үпәс итәһең инде. Фу, yok, min onu öpməyim. Ә нимә килдең һуң? Без булай да егетләрмен, яхшы уйнап ултыра инек бит. Но! Dostlar, көз алдығызға келтірігіз. Детмазай менен Герасим бір кәмәлі. Без нимәнер яңлыш эшләбез түгелме ул? Һин нишләп русча сөйләшәң ул? Башкортча сөйләш. Бана һөйләшә беләң бит. Әйдә. Көтмәгәндә шундый кызлары сорай. Ятта үлинде. Кара әле, анан да матур гына кызыкай тора. О, әйдә, бар, таныш. Юк, ул урыс. Ә мин русча һөйләшә белмәйем. Әйдә мин һиңа башкортча әйтәм, ә һин тәрҗемә итәһең. Мин русча артыкча белмәйм ул. Пожалуйста, спасибо. Әйдә, киттек. Әйт уга, мин Габделбекер. Это Габдуль-Букур. 17 майда 17 масла, алмагастар сәскә атканда, когда яблони цветы стреляли, мин ошо фаҗигале һәм гөнаһлы дөньяга килдем. Габдуль-Букур родился в России. Һин күркәм. Ты индюк. Һин шундай, гүзәл, матур. Ты такая, а Гузель красивая. Һинең аркаңда мин гашык булдым.
На твоей спине я влюбился. Әйдә, кил әле, бер нимә бирәм. Мә, ошо сәскәләрде алып барып бир. Ярай. На, цветы. Анау берді. 2? А почему только 2? 2 ведь только на похоронах дарят. Ей, ихтиған, енешіп, икеуді генә бирәң ул. Икеуді бит үлгән кешегә генә бирәләр. Унда өсөйне бит ул. Мә, улай булгас, тагы берәү алып барып бир. Ярай. О, тағы берәү. На, тағы сәскә. Анау берді. Тагын икәү. Әйе, һине ике тапкыр үлгән, һине ике тапкыр үлде дип әйтергә теләй шикелле. Тукта әле. Һин башкортса беләңмени ул? Әйе, мин башкорт. Эй, о, киттек әйдә. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кайда булдың ул? Әсәем белә үтерә бит. Дамир, һин нимә эзләйһең ул? Сәгатемде. Ул башкорт теле һәм татар теле укытучылары сәгатьләрен югалтты. Һин тур урыныңа. Дуслар, без бүрек йырдар тыңлайбыз, бүрек китаптар укыйбыз. Шуның өчен башкортлар һәм татарлар араһында булган туганлык иптәрен онытмайык. Шулай итеп, безнең алдыгызда Башкортстандан башкорт рухлы башкортлар .. ру КВН команда булды. Рәхмәт.